Исәнмесез укучылар? Төп төшенчәләргә күчкәнче, рәсемдә бирелгән почмакларны ике группага айырып карыйк әле. Нинди группаларга айырып булыр икән? Әйе, бик дөрес. А һәм Г рәсемнәрен бер группага, Б һәм В рәсемнәрен икенче группага айырырга мөмкин. Нинди максат белән бу почмакларны айырдык соң? Әйе, бик дөрес. А һәм Г рәсемнәрендә почмакның бер ягы уртак, калган ике ягы җәелгән почмак төзи. Б һәм В рәсемнәрендә ике туры кисешкәндә барлыкка килгән почмаклар сурәтләнгән. Бүгенге дәрестә шушы почмакларның ничек аталуын һәм аларга бәйле үзлекләр белән танышырбыз. Билгеләмә. Бер яклары уртак, ә калган икесе бер-берсенең дәвамы булган ике почмак чиктәш почмаклар дип атала. Ягъни А һәм Г рәсемнәрендә чиктәш почмаклар сурәтләнгән. Рәсемдә АОЦ һәм СОБ чиктәш почмаклары сурәтләнгән. Шулай ук ОА һәм ОБ нурлары туры төзиләр. Укучылар, әйтеп карагыз әле. Бу рәсемдә ничә почмак сурәтләнгән? Әйе, бик дөрес. 3 почмак сурәтләнгән. Бу нинди почмаклар соң? АОЦ почмагы, БОЦ почмагы һәм АОБ почмагы. Үз чиратында АОЦ һәм БОЦ почмаклары чиктәш почмаклар, АОБ почмагы җәелгән почмак. АОБ почмагын ике почмак төзи. Ягъни АОБ почмагы АОЦ һәм БОЦ почмакларының суммасыннан тора. АОБ почмагы җәелгән почмак булганлыктан, аның градуслы үлчәме 180 градуска тигез. Ягъни АОЦ һәм БОЦ чиктәш почмакларының суммасы 180 градуска тигез килеп чыга. Нәтиҗә: чиктәш почмакларның суммасы 180 градуска тигез. Ә хәзер җәелмәгән МОК почмагын сызыйк. ОК нурының дәвамында ОД нур үткәрик. ОМ нурының дәвамында ОЦ нуры үткәрик. Нәтиҗәдә ничә җәелмәгән почмак барлыкка килде? Әйе, бик дөрес. 4 почмак барлыкка килде. Бу нинди почмаклар соң? ДОЦ почмагы, МОК почмагы, СОК почмагы һәм дүртенчесе ДОМ почмагы. Әлеге рәсемдә чиктәш булмаган почмакларны әйтеп карыйк әле. Әйе, бик дөрес. ДОЦ һәм МОК почмагы, шулай ук ДОМ һәм СОК почмагы. Бу почмакларны вертикаль почмаклар дип атыйлар. Билгеләмә. Бер почмакның яклары икенче почмак якларының дәвамы булып торса, андый ике почмак вертикаль почмаклар дип атала. Ә хәзер вертикаль почмакның үзлеген формалаштырып һәм исбатлап карыйк. Рәсемдә ДОМ почмагы белән чиктәш булган ике почмак бар. ДОМ почмагы ДОЦ почмагы белән дә чиктәш һәм МОК почмагы белән дә чиктәш. Чиктәш почмакларның үзлеге буенча чиктәш почмакларның суммасы 180 градуска тигез. Ягъни ДОМ һәм МОК почмакларының суммасы 180 градус. Шулай ук ДОМ белән чиктәш булган ДОЦ һәм ДОМ почмакларының суммасы шулай ук 180 градуска тигез. Бу тигезлекләрне беренче һәм икенче дип тамгалап торыйк. Беренче тигезлектән МОК почмагының 180 градус алам ДОМ почмагы икәне килеп чыга. Икенче тигезлектән
D30 пычмагы 180 градус алам DOM пычмагы килеп чыга. Ягъни, соңгы ике тигезлектән MOK һәм D30 пычмакларның тигезлеге килеп чыга. Үз чиратында D30 һәм MOK пычмаклары вертикаль пычмаклар. Димәк, вертикаль пычмаклар тигез була. Бүгенге дәрестә чиктәш һәм вертикаль пычмаклар һәм аларның үзлекләре белән таныштык. Дәресебезнең теория өлеше тәмам.